Менә дей, хатынга дей диагноз куйганнар иде, онкология, ничәнчедер стадия буенча инде. Хатын дей, все дей, намазларга басты, киенде дей, намазлыктан да тормады дей, Кур'ан да укырга өйрәнде дей, машалла дей, иң таквалы хатынга әйләнде дей. Һәм Аллаһның рәхмәте белән сұрап, даваланып, больниц юлында таптап, түрлі табибларга да йөреп, ничәдер елдан соң Аллаһ та арындырды бу ширдән ди. Даваланды ди, әлхәмдүлилләh. Бер нәрсәсе калмады ди. Әмма шуннан соң ди иң куркынычы ди, хатын нишләде ди? Иң беренче шишенде ди, икенче намазны калдырды. Күрәбезме? Аллаһ шуңа күрә җавап бирми икән кайбер вакытта. Димәк, нәрсәгәдер хәерле, чөнки кешегә Аллаһ Субханаһу ва Тааля биреп, кеше аны кадерсезләргә мөмкин. Кадерен белмәскә мөмкин.